Зәкәрия абый Яңа Сейет авылында гомер кичерә. 7 яшендә күмәк уен вакытында иптәш малае шүрәкәйгә сугам дип, агач лапта белән Зәкәрияның битенә суга. Benim yoğakka yoluz giderip soktu. Benim şuşu yoğak ekrin sulaklap şişe başladı. Hem koz gümrükasından da zor halge şişti. Enke miskin koya barga bilmey kuredelege elle koylaga yürüdü. Min enkeyini oldadım, ipişmağına verdim deyip. İpişmağın şükürüp enlemerklanıp yürüdüler. Яңак сөяге ярылып шиш барлыкка килә. Баланы Казанга озаталар. Биредә ул практик үтүче табиб кулына эләгә. Зәкәриягә остеосаркома диагнозы куеп, кыз егетнең яңагын кисеп ала. Abzukayım sinde остеосарком bulmagan sin elle kaşan kabirde bulrayın diyeler bu lista. Eminin indi uluk yılgan bulgan joğak söylüğüne işkeyağına bir hatın kız var datsın uzun dissertasiya yoklagan olsun nişlegan için bunu sarkomdaga aylandirgan. Yoksa tişip alıp buluklar suyak içinde mi yasala şunu aybetle bargan sularını yerine tişip yoğamsar suyakını yoğak istemladır. Ben yazmışım şolay buldum. Зәкәрия абый 1 ел Алабуга шәһәренең ветеринар фельдшерлар әзерләүче мәктәбендә белем ала. Аннан укуын Буа ветеринария техникумында дәвам итә. Тормыш иптәше Марсида белән 4 бала үстергәннәр. Икесе дә гомер буе фермада хезмәт куйганнар. Бабай белән Аллага шөкер инде. Әйдәт кенә яшәп ятабы. Байтак инде хәзер ничә ел булган инде. 68дә килгән ям. 4 бала булды инде. Берсе алдан үлде, менә икесе исән пока. Дианай белән 48 ел тордык. Шушы йортта. Әйбәт кенә яшәдек. Алай тормыштан дарламайым. Әбием Аллага шөкер булды. Балаларны шул карап үстерде. Гомер буена фермада булдык инде. Гомер буе Урожай колхозында ветеринар техник, район ветеринария оешмасында ветеринар фельдшер булып хезмәт куйган Зәкәрия абыйны мөслимлеләр ярдәмчел кеше буларак белә. 9нчы дистәсен вакласа да, бүген дә ул халыкка ярдәм кулы суза. Күңел яткан эш картаюны белми диләр бит. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.